Кортайган көндә, менә хәзер без үзебез авыру, безгә һәр ярдәм итүче юк. Врач кирәк, ашыгыч ярдәм бүлеген ачмаслармы? Түбән Тәкәнештә яшәүчеләрнең иң зур теләге шул. Аңарчы бер кайчанда терапевтсыз тормаганнар. Авыл уртасында 2 катлы амбулатория үзәге эшли. Теш табибы, фельдшер, шәфкать туташлары бар. Әмма гомуми практика табибының бүлмәсе буш. Өлкән яшьтәге белгеч 3 айлык пенсиягә чыга. Türk aşağıdan kilip işlediler. Uzman şahsı bilen konser kilediler, koytadılar yemine. İki vraç gibi bizde. Minler, alar gittiler de kadar biz vraçsız kaldık. Элек монда авыл табибы федераль программасы буенча яшь белгеч эшләгән. 5 ел хезмәт куйгач, ул китеп бара. Шуннан соң олы кеше куялар. Хәзер ул да юк. Больничныйларны ачтырга, районга йөрергә туры килә. Беренчедән ерак, икенчедән чират торасы диләр. Мин инсульт кечергән кеше. Миңа елына 2 тапкыр нәрсә кирәк. Система. Врач булмагач, кызлар ясамай, дөрес бу юлы уколны ясап чыгардылар, уколын алдым. Юк бит инде. Мин Мамадышка барып йөри алмыйм, башка җиргә бара алмыйм. Фельдшер апаларыбыз бик яхшы, бик тырышып эшлиләр, бер кайчандагы ярдәмсез калдырмыйлар. Әмма ләкин менә шул больничный очырга, ябырга, төрле справкалар алырга Мамадышка барырга туры килә. 40 километр. Ашыгыч ярдәм чакырсаң да озак көтәсе диләр. Минем күршем инсульт белән чирләде, авыртты, ул больницада ятып кайтты. Аннан соң күпмедер вакыт узгач, тагын Мамадыштан скорый чакырга туры килде. Без терәлеп кенә торган күршеләр Мамадыштан скорый помощь 6 сәгатьтән соң гына килде. Аннары соң булды инде. Түбән Тәкәнеш авылында 1000 кеше яши, амбулатория үзәге 16 авылга хезмәт күрсәтә. Анда 300 бала һәм 20гә якын мөмкинлеге чикле кеше теркәлгән. Алар барысы да район үзәгенә хастаханәгә йөри алмый. Шуңа күрә авылга табиб кирәк. Монда эшкә килүчегә торак мәсьәләсе дә хәл ителгән. Әзер йорт бар. Табиб җибәрүләрен сорап Татарстанның сәламәтлек саклау министрлыгына хат язганнар. Министрлык җавап биргән. Анда май аенда табиб булачак дип ышандырганнар. Министрлыкта bu xəbərini verdiler. Ministerstvo mənə xat yazdı, şu Sami Ulyana çıxacaq işə gəlib, Təkənişə gəlib. Amma lakin bu işlənmədi bu iş. Biz hamanda tabibsiz turabız. Мамадыш районы үзәк хастаханәсендә безгә проблема кайчан хәл ителәсен төгәл әйтә алмадылар. Кадрлар кытлыгы медицина өчен күптәнге һәм тиз генә хәл итеп булмый торган мәсьәлә. Әмма халык ярдәмсез калмады һәм калмаячак диләр. Тәкәнеш табиблар амбулаториясында эшли фельдшер. Ул барлык кирәкле беренче ярдәм белемнәре ия итә. Һәм бүгенге көндә Тәкәнеш табиблар амбулаториясе интернет челтәрләренә кушылган. Һәм телемедицина коммуникация буенча кирәк очракта һәрбер вопрос, һәрбер сорау буенча Мамадыш үзәк хастаханәсе табиблары белән хәбәргә чыгып, һәрбер сорауны хәл итеп була. Амбулаторияда санитар автомобиль бар. Кирәк очракта 24 сәгать һәрбер пациентны үзәк хастаханәгә илтеп була. Мамадыш районыннан табиблыкка укучы студентлар бар. Бар өмет августта ординатура тәмамлаучыларга. Яшь белгечләр ординатура бетереп кайтачаклар. Һәм без дә Мамадыш районына андай белгечләр кайтуын көтеп калабыз. Беренче очракта біз андай белгечләрне үзәк хастаханәдән ерак урнашкан табиблар амбулаториясына эшкә урнаштырачакбыз. Бүген 3000 кеше өмет белән яши. Чөнки авыллары өметле. Юллары әйбәт, кибет, мәктәп, балалар бакчасы, даруханә бар. Табиб килсә, бөтен проблема хәл ителер дип көтәләр. Врач килсә, бөтен условия бар, бөтен условия бар. Даже торга җильялар да бирәләр. Пожалуйста, килсеннәр генә. Мамадыш районыннан Фәйрүзә Мәҗитова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.